1 декабрда милек, жир һәм транспорт өчен солым түләү вакыты тәмамлана. Солымнарны нинди формада түләргә мөмкин, кайсы категория гражданнар солымнардан азат ителә. Бу һәм башка сорауларга актуаль әңгәмә сәхифәсендә Казандагы 5-нче номерлы солым инспекциясының бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин җавап бирә. Сүзне Анигә Гыйбадуллинага бирәм. Быелгы салым түләү кампаниясының үзенчәлекләре бармы? Исәнмесез? Исәнмесез. 2 декабрьгә кадәр вакыт бар әле. Белешмәләр килә башладымы инде? Бүгенге көндә салым органнары актив рәвештә салым түләүчеләргә салым түләү хәбәрләрен җиткерү белән мәшгуль. Бүгенге көндә электрон рәвештә шәхси кабинетларга тулаем без инде әлеге хәбәрне җиткердек электрон рәвештә. Почта бүлекчәләре аша бүгенге көндә хәбәрләр җиткерү бик актив рәвештә башкарыла. Көн саен безнең салым түләүчеләр әлеге түләү хәбәрләрен ала торалар. Быел салым түләүчеләргә нинди юллар белән белешмәләр таратыла? Салым түләүчеләргә белешмә тарату 2 юл белән каралган. Әгәр дә физик затлар федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан булсалар, алар быел ачканмы, алдагы елларны ачканмы, кемнең шәхси кабинеты бар, аларга кәгазьдә җибәрү каралмаган. Алар әлеге түләү хәбәрләрен алалар электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына. Кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша кәгазьдә киләчәк әлеге түләү хәбәрләре. Салым түләү өлкәсендә нинди яңа технологияләр кулланыла? Федераль салым хезмәте актив эшләп килүче хезмәтләрнең берсе буларак, без барлык мөмкинлекләрдә тудырабыз салым түләүчегә үзләренең бурычларын үтәсен өчен һәм иң мөһиме бүгенге көндә менә цифрлаштыру елы буларак та һәм гомумән интернет заманы алга киткән вакытта инде без әлеге эшләрне башкару өчен интернет аша электрон рәвештә башкару ысулларын җиткерәбез салым түләүчеләргә. Безнең федераль салым хезмәте сайтында бик күп интерактив сервислар бар. Шуларның берсесе физик затларның шәхси кабинеты дип атала. Бик уңайлы әйбәт сервис. Әлеге сервиска әйтеп үттек, менә түләү хәбәрләре килә. Әгәр дә инде сораулар туа икән, ул вакытта шулай ук безгә салым инспекциясенә килеп бирергә кирәк түгел. Электрон рәвештә менә шу шәхси кабинет аша безгә мөрәҗәгать итәргә була. Язма рәвештә безгә электрон җибәреп инде әлеге үзенең борчыган сорауны язып. Без әлеге шәхси кабинеттан килгән сорауга 20 көн эчендә җавап бирәбез. Алай гына түгел, без әле тизрәк җавап бирәбез, чөнки салым түләүченең барлык бурычларын түләү өчен без аның сорауларына канәгатьләндерү өчен аның хәбәрне тулаем җавап рәвештә шулай ук аның шәхси кабинетына җиткерәбез. Бик уңайлы бу, чөнки безнең күп кенә салым түләүчеләребез эштән китә алмыйлар, эш вакытлары шулай бит, вакытлары җитеп бетми. Бу сервис безнең тәүлек дәвамында эшли, анда уңайлы вакытта ял көнеме, ул эш көнеме, тәүлек нинди вакытында безнең мөмкинлек бар, шунда кирип, әлеге сорауны җибәрә алабыз, шулай ук түләү мөмкинлеге тәүлек дәвамында башкару була. Бу электрон сервислардан файдаланучылар саны күбәядер инде, ничә процент тәшкил итә ул ягынча? Безнең электрон сервисның кулланучылары елдан-ел арта бара, чынлап та менә кем бер тапкыр әлеге шәхси кабинетны ачты һәм аннан куллана башлады, ул беркайчан инде кәгазь аралашуга күчмәячәк. Чөнки җайлы. Бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасында миллионнан артык физик зат шәхси кабинет куллана, һәм инде ул сан безнең артып тора. Көн саен безнең әйтик шәхси кабинетка күчүчеләр бар. Чөнки бу бит салым түләүләр белән бәйле түгел, шулай ук декларация тапшыру белән дә бәйле. Менә безнең күп кенә вычетлар алу буенча дип әйтәбез, декларация милек саткан чиракта декларация тапшыру хокуклары, бурычлары бар салым түләүчеләрнең. Алар шуңа күрә салым инспекциясына бармыйча, кәгазьләрдә тутырып, вакыт сарыф итмичә генә әлеге шәхси кабинеттан шулай ук декларация тутырып җибәрү мөмкинлеге бар. Бик җайлы һәм бик уңайлы, чөнки электрон рәвештә тутырыла, вакыт сарыф ителә, бик уңайлы программа. Кирәкле документларны электрон рәвештә беркетеп, салым инспекциясенә электрон имза куеп, декларация җибәрәбез, һәм шул вакытта тиз арада безгә килеп җитәлеге декларация. Шулай ук без аны кабул иткәннән соң тиз арада тикшереп, әгәр дә салым түләүче салым кайтару белән бәйле декларация җибәргән икән, аңа тиз арада әлеге салымын кире кайтарып бирәбез. Ташламага ие категория кешеләре турында да әйтеп үтегез әле. Милек салымнарына килгәндә иң беренче безнең пенсия яшендәге кешеләр һәм пенсия алдындагы яшьтәге кешеләр әлеге ташламага ие. Монда ташламага дигәндә әйтеп битәргә кирәк, ташлама бирелә милеккә тулаем
барысына да түгел, бер төрдәге бер милеккә. Ягъни пенсионер яки пенсия алдындагы яшьтәге гражданнар безнең бер йортка милек салымын түләмиләр. Шуңа истәп бер фатир яисә бер бүлмәгә, шуңа истәп бер гараж яисә машина урыны өчен һәм 6 сутый җиргә җир салымын түләүдән азат ителәләр. Ничәсенә кадәр бу белешмәләр таратылачак? Бу белешмәләр безнең инде әйтеп үттем электрон рәвештә һәрберсенә дә җиткерелде. Кемнең шәхси кабинеты бар, бүген кирип карарга, түләргә була. Кәгазьдә җибәрелү безнең дәвам итә. Без инде менә октябрьнең урталарына дип әйтим инде, без барлык салым түләүчегә дә әлеге хәбәрдән җиткерәчәкбез. Белешмә килми икән, милеге милкәте була торып та салым түләргә тиеш дип уйлаган алар салым инспекциясенә килә алалар, мөрәҗәгать итә алалар безгә. Без аларга шул вакытта аларга кәгазьдә бастырып җиткерәчәкбез. Һәм инде сорау булган чакта мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең әле уңайлы бердәм контакт үзәге эшләп килә. Аның телефон номерын шалтыратып белешергә була, бик җайлы һәм бик уңайлы истә калдырырга. Ул түләсез номер 8800 222 222 номеры. Әлеге номерга шалтыратып, теләсә кайсы инспекция белән элемтәгә керергә була. Шулай ук инде гомуми сорауларга шунда ук җавап алу мөмкинлеге каралган. Салым түләмәүчеләр бармы бүгенге көндә? Кызганычка каршы салым түләмәүчеләр юк дип әйтә алмыйбыз әле бүгенге көндә. Без алар белән аерым эшлибез. Кемнәр түләмәгән, аларга кисәтү кәгазьләре җибәреп, инде аларга мөрәҗәгать итәбез үз вакытында түләсеннәр өчен. Әгәр дә инде безнең мөрәҗәгатьләргә алар игътибар бирмичәк салымнан түләмиләр икән, без судка биреп, суд аша аларга мәҗбүрбез. Монда инде суд приставлары эшкә керешә, алар эшли башлый, монда истәмә чыгымнар барлыгы килә. Шуның өчен салым түләгәндә менә билгеләнгән вакыт 1 декабрь дип әйтәбез. Шушы вакыттан да сынга калмыйча, барлык салым түләүчеләр дә үзләренең бурычларын үтәсеннәр иде, һәм инде күңелсез хәлләргә тап булмасыннар иде.